Районда 249 сәүдә ноктасы исәпләнә. Бүгенге көндә эпидемия чорында шуларның 58-е халыкны кирәкле азык-төлек продуктлары һәм көндәлек ихтыяҗдагы хуҗалык товарлары белән тәэмин итә. Шулай авылларда яшәүче халыкны 14 күчмә сәүдә хезмәтләндерә. Кибетләрдә бернинди дефицит юк. 2 апрель көнне район үзәгендәге Шәрип базарында Весна, Йолдыз, Окшарлак, Дуслык кибетләрендә булдык. Хуҗалары белән очрашып сөйләштек. Киштәләр төрле ассортименттагы азык-төлек белән сыгылып тора. Без бүген инде Шәрип базарының шушы зур складында торабыз. Бу көндә байтак кына халыклар инде үзләренең паникага бирелеп инде именно шушы коронавирус аркасында продукция бетәр дип куркалар инде. Шуңа күрә бүгенге көндә бернинди проблема юк. Bütün складларда шыгырым тулы. Көн сайын безгә поступайта 20-20 тонна рис, макарон, он, писуклар. Менә бунда сез күрәсез, менә күпме йөреп тора. Bütün товарда бездә бар. Аннан соң инде башка складларда безнең шыгырым тулы. Иртән 9-дан кичке сәгать 7-гә тиклем эшли. Хаклар, менә күп кешеләр инде хаклар арты диләр. Но самом деле безнең ничек булган хаклар хәзердә бу көндә дә шундый хаклар, киләчәктә дә артыру планы андай не юк. Шуңа күрә кайгырып, что продукция бетәр, ачып ятырбыз дип куркып ятырга кирәкми. Хөрмәтле райондашлар, магазин Йолдыз 9-дан 11-гә хәтле эшләй. Ниләр тулы, сбойлар юк, bütün onlar ниләр бар, поставкалар, продукция килеп тора, көндә эпидемия хаклары артмады. Рәхим итегез, көтеп калабыз. Әле булган хәлакәтләр аркасында, обстановка аркасында кеше бик каушады. Әмма ләкин мин теләр идем бу каушауларны туктатырга. Чөнки магазин киштәләрендә bütün әйбердә бар. Безнең мәсәлән центрда урнашкан Весна магазины иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Көндә сөт килә, икмәк килә. Складларыбызда әйберләр җитәрлек. Илеш хлеб көндә икмәк кертә безгә. Анда да он җитәрлек. Шуңа бик паникага бирелмәскә теләр идем сезгә. Чөнки bütün әйбердә бүгенге көндә бар. Сезгә тазалык, саулык теләр идем. Магазин Дуслык бу инде Ранак территориясендә урнашкан. Без элеккечә обычный режим белән эшләйбез. Эшчеләребез барса да эшкә чыгалар. Үзебез пешергәчтән пекарларыбыз да эшләй инде, реализовать итәргә сатучыларыбыз да эштә. Магазинда әйберләребез күп, җитәрлек. Товарлар килеп тора. Заказ итәбез, инде килеп торалар. Эпиләр попичкаларны пешереп торабыз инде. Клиентларыбыз бар. Үзебез мондай график буенча авылларга чыгабыз. Безнең график буенча 3-4 авыл каралган. Аларга без инде график буенча эпин сораган әйберләрен илтеп бирәбез. Безнең контакт данныйлар барсында да бар. Алар шылтыраталар, кирәк әйберләрне сорайлар. Без аларны обслуживать итеп торабыз инде. Безнең Окшарлак магазины Советский 55-тә урнашкан, икенче магазин безнең Комсомольский 28/1. Без монда иптәш белән бергә эшләйбез инде, ИП Исмаилова и О Окшарлак мин хуҗа булам. Ога безнең әдәватта бернинди ажиотаж да юк. Bütün товарлар бар. Даже электән кайткан хаклар үзгәрмәде. Беренчесе, конечно, үзгәрде. Яңа хаклар кайттылар. Полклар тулы. Рәхим итегез, bütün нәрсәдә бар. Башкортстанның сәүдә складларында 2 айлык азык-төлек запасы бар. Шимал буенча республикада ярты елга резерв формалаштырылган. Сентябрь-октябрь айларында инде яңа уңыш җыелачак. Халыкка борчылу өчен сәбәпләре булырга тиеш түгел дип белдерде Башкортстан премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы министры Илшат Фазрахманов. Район хакимиятендә район пунктлары буенча күчмә сәүдәнең план графигы төзелде. Телефон номерлары буенча алдан кирәкле продуктларга һәм товарларга заказ бирергә була. Күчмә сәүдә буенча район хакимиятенең икътисад, сәүдә һәм эшкарлык бүлегенә 5-12-68 телефоны буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Әйе, борчылырга кирәкми. Азык-төлек җитәрлек. Иң мөһиме, вирусны тыныч кына үткәреп җибәрик.
сәлемәт булыйк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.